Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Татарстанда -30 градуска кадәр көчле салкыннар килә. Мондый һава торышында ничек җылынырга һәм авырмаска? Шоулы спортта шәһәрдә Татарстан чаңгы юлы милли көрәш буенча бөтен Россия ярышлары Салават Фатхетдинов кубогына ярышлар көтелә. Татарстанда -30 градуска кадәр көчле салкыннар киләсе атна башына кадәр дәвам итәчәк. Синоптиклар аңлатканча, бу республикада Сибир салкыннары һәм антициклоны белән бәйле. Татарстан халкына бәхет елмайды, чөнки Сибирнең кайбер төбәкләрендә термометр баганасы бу көннәрдә -50 градуска кадәр төшәргә мөмкин дип ышандыралар. Ярышларга килгәндә шәһәрдә Тулаем төбәктәге кебек үк иң түбән температуралар ял көннәрендә фаразлана. Көндез -30 градуска кадәр суытырга мөмкин. Мондый һава торышында ничек җылынырга һәм авырмаска? Халыкның фикерен безнең тикшерү төркеме тыңлады. Шоуда циклон белән бәйле уртача салкын һәм карлы һава торышына алмашка Сибир антициклоны тәэсирендә каты салкыннар килде. Туңмаска, җылы киенергә, чәй эчәргә, чыныгырга һәм күп хәрәкәтләнергә кирәк ди чалулар. На ноги надо побольше одеть, потеплее. И сейчас на улице побывать. Каждый день, не один раз в неделю. То есть закаляться? Да, закаляться. Побольше быть на свежем воздухе. И все будет нормально. Я каждый день хожу по 8 километров. В такую хорошую погоду я всегда гуляю. И плохую погоду гуляю. Я всегда гуляю. Я же старый человек, нам надо гулять постоянно. А что делаете, чтобы согреться? Хожу, я не мерзну. Машина йөртүчеләр сүзләренчә, бүген аларга машинаны бераз озаграк җылытырга туры килгән, әмма башка шелтәләр юк, беренче тапкырдан ук кабынып киткән. Сразу завелась с ключа. Ну, правда, не с... как сказать... В общем, завелась сразу же, без проблем. Может быть, хорошо. резину дубеет? Нет, все хорошо. Я причем езжу за городом. Не скользко на дорогах? Нет. Все хорошо, все устраивает. Все быстро завелось, замечательно, хорошая машина. Не скользко, все нормально. Обычные погодные условия. Мондый салкында эшемәс өчен табиблар һава торышы буенча киенергә, бигрәк тә аяк-кулларны һәм битне саклауга игътибар итәргә киңәш итә. Кием күп катлы, иркен табигый тукымадан, аяк киеме калын табанлы булырга тиеш. Белгечләр металл бизәкләрдән тыелырга киңәш итә, чөнки алар өшү куркынычын арттыра. Синоптиклар фаразлавынча, якындагы көннәрдә Шоуда салкын һава торышы сакланачак. Татарстан в ближайшие дни будет находиться под влиянием антициклона. Ожидается облачное с прояснениями погоды, без существенных осадков. Минимальная температура ночью 24 января составит 28-30 градусов мороза, днем 20-22. 25 һәм 26 гыйнварда төнлә минималь температура 26-28 градус салкын, көндез 18-20 дип фаразлый синоптиклар. Лилия Гатина, Яна Вальдюта, Хербикметов, яңалыклар. Дәресләр булмыймы? Яршалы һәм Тукай районы мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре укучыларга дәресләргә килмәскә рөхсәт иттеләр. Бу Татарстан Республикасына килгән кискен һәм тотрыклы салкыннар аркасында. Исегезгә төшерәм, метеорологлар -30 градуска кадәр фаразладылар. Бүген хезмәттәшем уку процессының ничек оештырылуын, дәресләргә ничә бала килүен белү өчен мәктәпләрнең берсенә китте. С красной строки заглавной буквы пишем: наступили сильные морозы. Көчле салкыннар башлангач, балаларга дәрескә килмәскә рөхсәт иттеләр. Әйтик, Новотроицкий урта мәктәбендә балалар күп түгел. Парталар артында 2 А һәм Б сыйныф укучылары утыра. Сегодня из 54 человек 2 Б класса в школе присутствует 18 учащихся, но это не значит, что у нас учебный процесс прекращен. Те дети, которые находятся дома, они находятся на дистанционном обучении. Все задания с утра им были отправлены для того, чтобы они выполняли их дома. Новотроицкий урта мәктәбендә барлыгы 700-гә якын малай һәм кыз укый. Уку 2 сменада бара. Мәгариф учреждениесенә балаларны башка торак пунктлардан да алып киләләр. Мәктәп директоры сөйләгәнчә, салкыннарга карамастан барысы да штат режимында эшли. Иртәнге сәгать 5-тән инде безнең автобуслар маршрутка чыктылар, балаларны мәктәпкә китерделәр. Кайсы бер балаларны әти-әниләр китерделәр. Балалар мәктәптә
Столовыйлар эшләп тора, балаларга ризык әзерленгән, бар укытучылар үз орыннарында. Біз екінші сыйныф оқушыларынан оларның не үшін дәріске келулері білән қызықсынырға булдық. Бүгін оларға үйде қалырға рұқсат иттілер бит. Мен нык йылы киендем, комбинезон кийдем. 10 класс оқушылары да бүгін тулы булмаган составта, әмма дәрескә нибары 5 кеше генә килмәгән. Шулай ук салкыннар аркасында искәрмә буларак оқушыларга мәктәп формасын кимәскә рөхсәт ителгән. Сегодня на улице холодно, поэтому нам разрешили одеть теплую одежду в школу. Обычно я одеваю школьную форму, это рубашка, юбка, ну и колготки. А сегодня в виде исключения я одела гамаши и кофту. Впереди у меня ЕГЭ, и я прихожу в школу, несмотря ни на какой холод, чтобы готовиться к ЕГЭ. Новотроицкий урта мәктәбендә аңлатуларынча, алар өчен иң мөһиме балаларның сәламәтлеге. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Шолы спортта Татарстан шоңғы юлы милли көрәш буенча бүтін Россия ярышлары Салават Фатхадинов кубогына ярышлар. Булары барысы да якын арада ярышларда көтелә. Бу хакта матбугат конференциясында физик культура һәм спорт идарәсе башлыгы Ринат Әхмәтшин сөйләде. Толырак калдагы материалда. 7 февральда Ярбуе паркында Татарстан шоңғы юлы 2026 шоңғы ярышлары узачак. Профессионаллар 3 һәм 5 километр озынлыктагы дистанцияны үтәчәк. Масса күләм йөгерүдә катнашучылар мәктәп укучылары 2 километр узачак, 400 метр дистанциядә яшь катнашучылар да үз көчләрен сынап карый алачак. По традиции всем участникам мероприятия будет предложен бесплатный чай, развлекательная программа с конкурсами и также хорошее настроение. Также дополнительно в социальных сетях опубликуем программу соревнований. Приходите, будем рады видеть вас. Милли көрәш буенча ярышлар 13-14 февральда Боз сарайында узачак. Татарстан һәм Россиядан 400-дән артык спортчы, герой-шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә көрәш буенча бөтен Россия ярышларында катнашыр дип көтелә. Соревнования будут проходить в рамках празднования 400-летия города и 50-летия со дня выпуска первого автомобиля КАМАЗ. Также у данных соревнований есть еще одна юбилейная дата. Это 120-летие героя поэта Муса Джалиля. Наш город будут представлять спортсмены из спортивной школы «Витязь». Торжественная церемония открытия соревнований состоится 13 февраля в 11 часов в Ледовом дворце. Приходите, также будем рады видеть вас. Әтизлек һәм экстрим яратучылар өчен 21-22 февральдә шәһәр ипподромында кышкы автоспортның иң көтелгән вакыйгаларның берсе узачак. Чаллыда Татарстан Республикасының халык артисты Салават Фатхадинов кубогына юбилей 30-нчы автомобиль треги узачак. Кубок Салавата – это уникальное явление в российском автоспорте. Это единственное соревнование в стране, имеющее официально благотворительный статус. Гонщики выходят на старт не только ради спортивных трофеев. Большую часть призового фонда и старта взносы участники передают на благотворительность, детский дом. 14 февральдә шәһәрдә юбилей 25-нче Камышоңгы марафоны Ярбуе паркында узачак. 300-дән артык катнашучы көтелә. Марафонцы пробегут дистанцию в 50 и в 30 километров, а юноши и девушки до 18 лет дистанции в 20, 15, 10 и 5 километров соответственно возрасту. В этом году мы приглашаем всех влюбленных к 9 часам на городскую трассу парка Прибрежный поучаствовать в парном забеге. Җиңүчеләр медальләр, дипломнар һәм акчалата бүләкләргә ия булачак. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Тәмле деликатеслар, татлы ризыклар, хуш исле чәйләр, сыйфатлы җылы аяк һәм үз киеме һәм тагын бик күп яңа продукция, үзенчәлекле товарлар һәм халык ярминкәсендә оригиналь әйберләр. Очрашу урыны элеккегечә кала 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон. Халык ярминкәсе уникаль һәм оригиналь товарлар, яңа һәм тәмле продукция белән сөендерә. Камчаткадан 20-дән артык төр балык һәм кызыл улдык. Белорус казылыгы һәм салкын ысул белән ысланган май, ижау ярым фабрикатлары әнинеке кебек тәмле. Ярминка миңа бик катышый. Мин ой сайын киләм монда. Я тут масло купила.
Все очень мне нравится. Фигурный шикарсыз татлы ризыклар соқлаячак жилек жеміштен алтай киселләрін мармелад һәм зефирны бүләккә дә сатып алырга мөмкин. Халык ярминкәсендә гардеробны да яңарту җиңел. Монгол трикотажы рус кышы өчен идеаль сыйфатлы аяк киеме белән көчле салкыннарда да аяклар туңмый. Төрле файдалы әйберләр алырга киләбез. Менә йылы носкилар алырга килдек бүген. Йомшак та, җылы да инде. Именно якныкка ошо инде. Якты хис кичерешләр һәм күңелле шопинг өчен 32-нче комплекс Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет! Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты «Вслышу-вижу» со скидкой 12% до конца января. Челны, встречай! Свежие камчатские деликатесы от производителя. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 26 по 31 января. ТЦ Грин, остановка Глобус.